шулай безнең милләттәшләребез регионда яшәүче. Менә без белән бик мөһим киңәшмәбезгә җыелдык. Укытучыларның ел сайын көтеп ала торган, утырып бергә уйлар уйлый торган, җыелып сөйләшеп киңәшә торган, карарлар кабул итә торган шундый бер форумы бар. Ул безнең август киңәшмәсе. Быел август киңәшмәсе безнең укытучыларның Россия күләмендәге татар теле әдәбияты укытучыларының съезды белән бергә туры килде. Шуңа күрә мин сезне мәгарифне үстерү мәгариф һәм фән министрлыгы һәм аның җитәкчесе министры Рафис Тимерханович исеменнән кайнар котлый һәм шулай ук мәгарифне үстерү институтының ректоры Людмила Николаевна Нурманова исеменнән кайнар котлый. Без сезнең белән истәлекле урында очраштык. Кукмара районы республика тарихында гына түгел, бәлки Россия тарихында зур роль уйнаган, бик мөһим тарихи этапларда хәлиткеч роль уйнаган регион булып тора. Һәм сез бүген шушының бер шаһиты да булдыгыз. Чынлап та бу як халкы көчле рухлы, халыкның мирасын бертекләп саклаган, аны бик кадерләгән һәм шуны бик яхшы белгән халык икәнлеген күрдегез. Балалар бакчасыннан алып, мәктәпкә кадәр баланы хезмәткә өйрәтү. Ул хезмәт гади генә хезмәт түгел, бәлки татар халкының кәсепләре белән, яшәеше белән, тормышы белән бәйле һөнәргә өйрәтү. Һәм игътибар иткәнбездер барыбыз да, шушы һөнәргә өйрәтү процессы тел белән бергә бәйләп алып барыла. Бик күпләребез хыялланган яшь буын балалар бакчасыннан алып балаларның татарча сөйләшүе соклангыч. Күздән яшьләр килә. Менә безнең мөгаен барыбызның да максатыбыздыр шушы үсеп килгән буынны Кукмара җирлегендәге яшьләрне, яшүсмерләрне, балаларны белдергән кадәр дәрәҗәдә татар телен белдерү. Игътибар иттегез, чынлап та дәресләр генә дип түгел, әмма бәлки бүгенге чарада безгә дәрестән тышта, дәрес булмаган очракта да укучыны, баланы ничек итеп тел дөньясында яшәтеп була, тел мөхитенә алып кирип китеп була, һәм ничек итеп тел өйрәтеп була хезмәткә, тормышка бәйле рәвештә икәнлеген безгә үрнәк итеп күрсәттеләр. Бүген без сезнең белән чыгышлар тыңларбыз, мастер-класслар карарбыз. Каядыр тәҗрибә уртаклашу характерындагы түгәрәк өстәл булыр. Һәм безнең бик мөһим эшебез бар. Без бүген съезд исеменнән, безнең секция исеменнән резолюция кабул итәргә тиешбез. Бу резолюция азмы күпме, бәлки милли сәясәтне Россиядә билгеләүгә йогынты ясый алыр дигән ышаныч белән резолюцияны кабул итеп, без аны пленар утырышка чыгарырга тиешбез. Шуңа күрә барыбыз да залда нәкъ түгәрәк эшләр ясап, бик актив булып, һәм үзебезнең җаныбызны биреп, шушы түгәрәк эшләрнең эшенә катнашып торсак икән. Сезнең рөхсәт белән мин түгәрәк эшләрне ачып җибәрәм һәм безнең беренче чыгыш ясаучыбыз Татарстан Республикасы һәм Россия күләмендә үткәрелгән ел укытучысы конкурсының призерларының берсе, ул Гали Әхмәтова Чулпан Илсур кызы, Татарстан Республикасы Биектау районы Янаширмә гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Ул темасын сезгә үзе әйтер. Исәнмесез, хөрмәтле хезмәттәшләрем, сезне бүген күрүемә бик шатмын. Мин Биектау районы Янаширмә мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Чулпан Илсур булам. Туган тел һәм әдәбиятны укытуның сыйфатын күтәрүдә дәрестән тыш эшчәнлекне дөрес оештыру мөһим. Килеп туган ситуациядә дәрестән тыш эшчәнлекне урынлы һәм файдалы
итеп куллану зарур. Безгә татар теле укытучыларына сәгатьләр саны кимеде дип төшенкелеккә бирелеп утырырга кирәк түгел. Татар халкының мәдәниятын, туган телен үстерүдә зур өлеш кертеп, аны дәрестән тыш эшчәнлектә дәвам итәргә кирәк. Федераль дәүләт белем стандартлары бездән илебезнең лаеклы гражданиннарын тәрбияләүне сорый. Ләкин үз халкының телен, мәдәниятын, әдәбиятын белмәгән укучыдан лаеклы гражданин тәрбияләү мөмкин түгел. Нәрсә ул дәрестән соң эшчәнлек? Дәрестә уку эшчәнлегеннән кала, укучыларны тәрбияләү һәм социальләштерү максатына юнәлдергән барлык эш төрләре дәрестән тыш эшчәнлек дип атала. Максаты укучыларның кызыксынуларын, сәләтләрен, ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек шартлар тудыру һәм аларның буш вакытларын дөрес оештыру. Федераль дәүләт белем стандартлары шартларында дәрестән тыш эшчәнлек оештыруның хокукый базасын сез слайдта күрә аласыз. Анда норматив документлар бирелгән. Дәрестән тыш эшләр, максатчанлык, фәннилек, эзлеклелек кебек гомум дидактик принципларга нигезләнә. Укучыларның дәрестән тыш эшчәнлеген оештыру федераль дәүләт белем стандартлары үзенең таләпләрен куя. Әлеге таләпләр мәктәптә төп белем бирү программасының аерылгысыз өлеше булырга тиеш. Федераль дәүләт белем стандартлары таләпләрен тулысынча тормышка ашыруга ярдәм итә. Программаның әлеге өлешенең эчтәлеген тутыру белем бирү учреждениесенең үз компетенциясендә, төп белем стандартларын тормышка ашыру кысаларында белем бирү процессын оештыру формаларын, дәрес һәм дәрестән тыш эшчәнлекне чиратлаштыруны мәктәп үзе билгели. Дәрестән тыш эшчәнлектә сәгатьләр билгеләү укучыларның теләгеннән, мөмкинлегеннән чыгып эшләнелә. Барлык дәрестән тыш эшчәнлек төрләре катгый рәвештә тәрбия бирү нәтиҗәсенә ориенташкан булырга тиеш. Дәрестән тыш эшчәнлекнең юнәлешләре гомуми интеллектуаль, мәдәни, рухи, әхлакый, спорт сәламәтләндерү, сәламәтлекне саклау, нәфис эстетик, хәрби патриотик, иҗтимагый файдалы эшчәнлек. Эш төрләре уен, танып белү, проблемалы кыйммәтле аралашу, нәфис иҗат, спорт, хезмәт, туристлык төбәкне өйрәнү. Эш формалары, түгәрәкләр, нәфис студиялар, спорт клублары, яшүсмер оешмалары, төбәкне өйрәнү, фәнни-гамәли конференциялар, шулай ук эзләнү һәм фәнни тикшеренү эшләре, олимпиадалар, хәрби патриотик оешмалар. Укытучы ул өлкән буыннарның рухи байлыгын яңа буынга җиткерүче. Укучыларда милли тарихыбызга, туган телебез, әдәбиятыбызга, мәдәниятыбызга мәхәббәт тойгысы, үз халкын белән горурлану хисләре, аның тарихын, уңай гореф-гадәтләрен сеңдерү ул нәкъ менә без татар теле укытучыларының төп бурычы. Мин үзем Биектау районыннан. Районыбыз тарихи традицияларга һәм атаклы шәхесләргә бай район. Сезне бүген үзебезнең Биектау районы укытучыларының дәрестән тыш эшчәнлек буенча тәҗрибәсе белән таныштырасым килә. Районыбызда Рафис Кырбан исемендәге бәйге һәм Галимҗан Баруди исемендәге фәнни-гамәли конференция уңышлыгына эшләп килә. Анда төрле төбәкләрдән һәм Татарстаныбыздан укытучылар һәм укучылар катнаша. Районыбыз мәктәпләре арасында үзара тәҗрибә уртаклашу җайга салынган. Мәсәлән, Биектауның беренче мәктәбендә проект эшчәнлеге белән шөгыльләнәләр. Суксу мәктәбендә дәрестән тыш эшчәнлекнең хезмәт тәрбиясе бирүе үсеш алган. Мулла мәктәбе интеллектуаль юнәлештә эшли, аларның укучылары олимпиада җиңүчеләре. Айбаш мәктәбендә туган төбәгебездән чыккан атаклы шәхесләр турында өйрәнәләр. Әмма Әлдермеш мәктәбендә сәхнә йолдызларын тәрбиялиләр, Каенлык мәктәбендә иҗат эше белән шөгыльләнәләр. Районыбыз мәктәпләрендә иҗади мәйданчыклар эшли. Аларда укытучылар өчен семинарлар, мастер-класслар, очрашулар үткәрелә. Бергәләшеп тәҗрибә уртаклашу уңай нәтиҗәләргә китерә. Мин үзем эшләгән Ямәширмә мәктәбе турында да сөйләп китәсем килә. Мәктәп, авыл, район китапханәләре, мәдәният йортлары, балалар бакчасы белән тыгыз элемтәдә торабыз. Бездә китап укучылар конференциялары, иҗат кичәләре,
Яңа китап презентацияләү үткәрелгән. Балалар бакчасы, мәктәп, мәдәният йорты арасында дәвамчанлык булдырырга тырышабыз. Авылыбызда халык театры, шияләр ансамбле, КВН командасы һәм хәрби патриотик клуб эшли. Безнең Ямаширма мәктәбе күбрәк хәрби патриотик юнәлештә һәм мәдәни юнәлештә зур эшчәнлек алып бара. Мин үзем сугышчан дан музей җитәкчесе булып торам. 146-нчы укчы дивизияның сугышчан юлына һәм татарлар арасында Беренче Советлар Союзы герое булган Гыйльфан Батыршинның сугышчан юлына багышланган дан музее нәкъ менә шушы патриотизм тәрбияләү юнәлешендә эш алып бара. Музей язу акциялары, хәтер вакытлары, хәтер маршларыннан берсеннән дә калмыйбыз, укучылар бик теләп, бик сакчыл ихтирам белән катнашалар. Мәктәбебездә тагын бер музей бар, ул Туган якны өйрәнү музее. Әлеге музейда авылыбыз халкының төрле кәсепчеләренең хезмәт җимешләре, бик күп бай экспонатлар тупланган һәм алар менән нәкъ дәрестән тыш эшчәнлекне оештырганда безгә зур ярдәм итәләр. Әлеге музейларда яшь остабарлар түгәрәге эшли һәм халкының милли җәүһәрләре дигән дәрестән тыш эш программасы булдырылды. Икенче яраткан юнәлеш ул КВН юнәлеше. Без Биектау районында һәр оешма, һәр мәктәп укучылары арасында ел сайын КВН бәйгеләре уздырыла. Һәм менә мин шул КВН командасының Биектау керләләре дигән команданың капитаны да булып торам. 2014 елда без Татарстан күләмендә берничә сайлау алу туры узып, 2нче урынга лаек булдык. Шулай ук Арча районында уздырылган Тукай фестивалендә 2нче урын алдык. Һәм балаларыбыз да безнең белән бергә авыл каймаклары дигән КВН командасында уйныйлар. Һәм алар бүгенге көндә мәктәбебезнең тәмамлап театр училищесында белем алалар. Өченче юнәлеш ул укучыларны фәнни-гамәли конференцияларга, олимпиадаларга әзерләү. Районыбыз укучылары татар теле һәм әдәбияты буенча төрле төбәк-ара республика күләмендә уздырылган фәнни-гамәли конференцияларда призлы урыннар яулыйлар. Шулай ук менә быел гына Лев Николаевич Толстой һәм Каюм Насыйри исемендәге укуларында катнашып призлы урыннарга лаек булдылар. 4нче юнәлеш укучылар тарафыннан бик яратып кабул ителгән квест уеннар юнәлеше. Башта без республика һәм район эчендә уздырылган квестларда гына катнаштык. Мәсәлән, мин татарча сөйләшәм акциясының Татар дозор квест уенында катнашу безгә бик ошады, зур сыйныф укучылары белән. Биектау районында да Биектау ягы серләре дигән квест уенында призлы урынга лаек булдык. Бүгенге көндә үзебезнең авыл җирлегендә авылыбызның тарихына багышланган берничә квест уены ел сайын яратып үткәрелеп бара. Районыбызның һәр мәктәбендә дәрестән тыш эшчәнлекне оештыруның төрле формалары кулланыла һәм алар көтелгән нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм итә. Дәрестән тыш эшчәнлектә тәрбияви нәтиҗәләр 3 дәрәҗәдә билгеләнә. Беренче дәрәҗә укучыларның социаль белемнәргә ия булуы һәм укучы һәм укытучы аралашу аркылы тормышка ашырыла. Икенче дәрәҗә укучы тарафыннан кичерешләр тәҗрибәсе һәм ул ватан, туган ил кебек төшенчәләргә карата позитив мөнәсәбәт булдыру. Бу тәҗрибә үзара балаларның үзара аралашуы аркылы тормышка ашырыла. 3нче дәрәҗә укучыларда җәмгыятьтә мөстәкыйль эш итү тәҗрибәсе булдыру. Бу тәҗрибә укучыларның мәктәптән тыш тирәлектә аралашуы аркылы тормышка ашырыла. Дәрестән тыш эшчәнлекнең бик күп кенә кыенлыклары бар. Беренчесен истә тотырга кирәк. Дәрестән тыш эшчәнлекне һәм аның шөгыльләрен дәрес формасында үткәрергә кирәк түгел. Икенчесе шөгыльләр укучылар өчен авыр булырга тиеш түгел, кызыклы булырга тиеш. Бу балада һәм кызыксыз булса балада әтиәнләргә ризасызлык тудырырга мөмкин. Һәм укытучылар шөгыльләрне авторитар, вербаль методларга нигезләнеп үткәрергә тиеш түгелләр. Укучылар тиз арый, куярга мөмкин. Дәрестән тыш эшчәнлекне бәяләү системасы һәм диагностикасы бар. Бәяләү эшчәнлекнең коллектив нәтиҗәсенә, эффектлылыгына, укучының шәхси бәясенә, сыйфатлы программаны, юнәлешне сайлавы, кайсына күбрәк йөрүе, ирешкән уңышлары алар портфолиода тупланып бара. Әтиәннәрнең бәяләнмәләре дә зур роль уйный. Балалар илебезнең киләчәге. Безнең төп бурыч укучылар, ата-аналар җәмгыять мәнфәгатьләрен, таләпләрен искә алып төзелгән белем бирү структурасының сыйфатлы булуын тәэмин итү.
Мәктәпләребездә югары культуралы, зыялы, белемен даими күтәреп торучы педагогик кадрлар белән тәэмин ителгән, заман таләпләренә туры килгән инновацион юнәлешкә құрылған укыту системасы булганда, районыбыз оешмалары җитәкчеләре белән берлектә без мәгариф системасы алдына куелган бу бурычларны уңышлы үтәрбез дип ышанасы килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хәерле көн. Мин Әбсәләмова Эльмира Хәмит кызым, Казан шәһәре Вахитов районы 39-нчы мәктәпнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Мөгаллим ул асыл таш кебек. Мөгаллим ул акыл иясе. Мөгаллим ул газиз әни кебек. Килә аңа башның иясе. Укытучылар чыннан да асыл ташлар кебек күп кырлы шәхесләр. Сез моның белән килешәсезме? Хөрмәтле коллегалар, килешәсезме? Барлык фәннәрнең дә асылын аңлаучылар. Шулай бит? Дөнья безнең һәр вакыт үсә, камилләшә һәм дөньяда яңадан яңа ачышлар барлыкка килә. Игътибар тактага. Сез бу рәсемдә нәрсә күрәсез? Нокта, күз, тагын нинди вариантлар бар? Ярар, дәвам итәбез. Ә хәзер без нәрсә күрәбез? Күз, тагын? Сәгать. Күздә сәгать. Сәгать, кем? Укытучылар нәрсә күрә тагын? Керфекләр. Яхшы, дәвам итәбез. Ә хәзер нәрсә күрәбез? Сәгать. Сәгать безнең нәсел белән ассоциацияләнә. Вакыт, дәрес, ярар. Җир шары. Тагын? Рәхмәт. Ә киләсе сюжетта сез нәрсә күрербез дип өметләнеп каласыз? Тормыш. Балалар, дәрес, ярар. Әйе, дәвам итәбез. Ә хәзер без нәрсә күрәбез? Лондон. Әйе, Лондон. Шәһәр. Биг Бен. Әйе, безнең Биг Бен нәрсә белән ассоциацияләнә? Әйе, Бөек Британия, Лондон белән. Әйе, инглиз теле белән. Яхшы, дәвам итәбез. Ә бу кем? Шиһабетдин Мәрҗани. Сез монда Мәрҗәнинең портретын күрербез дип уйлаган идегезме? Юкмы? Юк, ярар, дәвам итәбез. Бу безнең нинди бина? Кем белә? Лондонның парламентымы? Ярар, кемдер әйтә, Лондонның парламент бинасы, китапханә, тагын. Югары уку йорты, ярар, яхшы, дәвам итәбез. Һәм дә Шиһабетдин Мәрҗани арасында, әйтмәдем, бу Бөек Британияның Фәннәр академиясе. Менә Шиһабетдин Мәрҗани белән Бөек Британия Фәннәр академиясе белән нинди уртаклык? Кем белә? Әсәрләре, ярар, бәлкем булгандыр, укыгандыр, әйе. Ярар, дәвам итәбез. Британия Фәннәр академиясендә дөньяга танылган, сез аны күрәсез, Ньютон, Эйнштейн белән бер рәттән Шиһабетдин Мәрҗаниның портреты шушында эленеп тора. Сез моны беләдегезме? Менә без сезнең белән шушындый кечкенә структура ярдәмендә, зум структурасы ярдәмендә, менә шушындый кыска гына бер фактны белдек. Дәвам итәбез. Сезнең алдыгызда формулалар, шулай бит? Нинди формулалар? Карагыз әле.
Физик һәм математик формулалар әйдәгез әле искә төшерик. Пифагор теориясе тагын, логарифм, әйе тагын мәктәп теориясеннән. Энергия, яра, хаос теориясы шулай бит. Дәвам итәбез. Бу ачышлар сезгә барыгызга да таныш. 17 ачыш, алар дөньяны үзгәрткән ачышлар. Тигезләмә дип тә әйтәләр, алар 17. Без хәзер сезнең белән бер формулада тукталып китәбез. Бу танылган Эйнштейнның формуласы, шулай бит? Кем белән инде формула бу? Чагыштырмалык теориясе формуласы. Нәрсәне аңлата? Бәлкем кемдер беләдер? Киңлек һәм вакыт турында безнең карашларыбызны мәңгегә үзгәрткән ачыш. Ярар, Казаныбызга кайтыйк. Казанда безнең иң бөек 3 ачыш булган. Кем белән? Нинди ачышлар? Лобачевский, Николай Иванович Лобачевский тарафыннан ачылган Евклид геометриясе. Шулай бит дәвам итәбез. Икенче ачыш Александр Михайлович Бутлеров тарафыннан ачылган органик химиясендә ачышлар. Яхшы. Һәм өченче ачыш ул безнең Бөек Ватан сугышы вакытында Евгений Константинович Завойский тарафыннан ачылган электромагнит резонансы. Беләдерегезме? Казанда безнең менә шушындый 3 бөек ачыш булган. Һәм шушы 3 бөек ачыш арасында 50 ел вакыт узган. Менә хәзер инде 50 ел вакыт узды, әле ачышлар юк, көтеп калабыз. Дәвам итәбез, без сезнең белән физика, математиканы искә төшердек. Хәзер әйдәгез әле химияга тукталып калыйк. Химия дисәм, сезнең күз алдыгызда нәрсә? Менделеев таблицасы, атомнар, молекулалар, шулаймы? Дәвам итәбез, биология фәне дисәм? Кемнәр? Үсемлекләр, әйе, фауна, флора, әйе, кеше. Әйдәгез әле без сезнең белән кешедә тукталып калыйк. Кешене хайваннан нәрсә айыра? Әлбәттә, акыл. Акыллы кеше генә үсә, камилләшә, рухи яктан сәламәт була. Телләр өйрәнү дә рухи сәламәтлекне ныгыта. Күп телләр белгән кешенең баш мие тизрәк һәм җитез эшли. Ике телне өйрәнүче балалар үзләренең яшьтәшләренә караганда дәүләт имтиханнарын яхшырак тапшыралар. Бу статистикада билгеле факт. Берничә тел белгән кешеләр югарырак эш хакына һәм карьера үсешендә зуррак мөмкинлекләргә ия булалар. Бу шулай ук статистикада билгеле факт. Дөньяда иң күп телләр дөньяда иң күп өйрәнелә торган тел. Ул нинди тел? İngiliz теле. Әйдәгез әле башмакларыгызны эшләтеп алыйк, инглиз сүзләрен искә төшерик. Hello, I'm glad to see you. Thank you very much. Дәвам итәбез. Тагын безнең инглиз теле дип әйтәбез. Безнең хәзер тагын бер тел бар. Аны без шулай өйрәнәбез. Кытай теле, әлбәттә. Нихао. Әйе, сиесиесу. Дәвам итәбез. Менә инглиз теленә өйрәтүнең кыска һәм җиңел ысулларының берсен уйлап тапкан Корндорф. Ул сөйләм калыплары дигән терминны сөйләмгә кертә. Шулай ук татар академигы безнең Зәкиев фикеренчә, һәр телнең үзенә генә хас җөмлә модельләре була. Җөмлә модельләрен җөмлә калыплары дип тә атыйлар. Татар телендә җинак җөмләнең 50 ирекле моделе бар. Сез аны әлбәттә беләсез. Буларның 32-се 2 составлы һәм 18-се 1 составлы модельләр. Татар телен өйрәнүче балага бары тик аралашу өчен 700 сүз генә кирәк. Без дә сезнең бүген без үз формулабызны чыгарып карыйк. Беләсезме, иң матур физик формула ул нәрсә? Ул шигырь, әлбәттә. Бу инде безнең билгеле фикер. Кыска гына формулага бөтен шишелеш сыйган кебек. Кыска гына шигырьдә дә
Бөтен фикер һәм чынбарлык ята. Шигърият тә кыска һәм матур фикерләр тудыра. Энҗе алмаслар югалмас һәм ятып калмас, үтәр. Бөек Дәртмәнднең бу кечкенә шигырендә күпме фәлсәфә һәм тирән мәгънә ята. Кыска шигърият белән сез танышмы? Миңа мисаллар китерә аласызмы? Равил Файзуллин тагын. Бәлкем дөньяда япон шигърияты безнең хокку бар, шулай бит? Япон шигърияты да үзенең кыскалыгы һәм фәлсәфәсе белән аерылып тора. Япон шигырь төзелеше 17 ижектән тора. Беренче юл вакыйга, урын, икенче юл сурәтләү, өченче юл төп идея. Әйдәгез әле татарча хокку тыңлап карыйк. Тормыш мәктәбе, тәҗрибәле, лаеклы юлга, осталык. Хәзер әйдәгез бергәләп геометрик фигуралар ярдәмендә осталыкка үз формулабызны чыгарып карыйк. Игътибар тактага. Зәңгәр шакмак безнең кем, нәрсә соравына җавап бирүче фигура. Яшел, кызыл ромб безнең кайчан соравына җавап бирүче фигура. Сары түгәрәк ничек, нинди соравына җавап бирүче фигура. Һәм яшел өчпочмак нишли, нишләде соравына җавап бирүче фигура. Әйдәгез әле бергәләп. Осталык ул безнең нәрсә? Беренче фигурага карыйбыз. Нәрсә ул безнең осталык? Сәләт тагын. Талант. Нәрсә? Тырышлык, белем тагын. Әйе, дәвам итәбез. Осталык безнең кайчан барлыкка килә? Тәҗрибә белән тагын кайчан? Тырышкач. Дәвам итәбез. Осталык безнең ничек барлыкка килә? Һәр вакыт, даими тагын. Көтмәгәндә. Һәм безнең осталык нишли? Үсә, камилләшә, үзгәрә. Яхшы, яши. Бик яхшы, рәхмәт. Әйдәгез әле хәзер үзебезнең формулабызны чыгарып карыйк. Әйдәгез. Мәсәлән, осталык һәр вакыт югары бәяләнә. Тагын? Әйдәгез әле. Осталык. Нишли? Уңыш китерә. Әйдәгез минем җөмләне карап карыйк. Осталык беркайчан да эзсез югалмый. Осталыкка ирешү баскычлары күпме? Алар шиксез, шулай бит? Ихтияҗ, максат, гамәл, гыйлем, вакыт, әйләнешен кыйсаң гына иң югарысына үрләп була. Ихтияҗыбыз тел. Тел кыйммәт. Бу кыйммәткә үзгәргән чор. Дөнья таныган затлы мирас варисларыбыз. Лаеклы варислар булыйк. Моның өчен төп шарт гыйлемле булып, вакытның кадерен белеп, нәтиҗәле гамәл кылу. Шушы шартлар үтәлсә, осталык бер кайчан да югалмас. Яшәп булмый элек яшәгәнчә. Таң шәфәгы минем күзләремдә, нур истисем килә туар көнгә. Кирәк безгә, кирәк үзгәрергә. Яңа көнгә яңа кеше кирәк. Басмак булам заман эзләренә. Алдан бара, әйдә, фидаилар. Кирәк безгә, кирәк үзгәрергә. Рәхмәт.
чынлап та үзгәргә кирәк. Заман шуны таләп итә. Һәм без барыбыз да менә бу сүзләрне үзебезгә девиз итеп алып, кәефне кырмыйча, булмый дигән сүзне әйтмичә, үзгәреп, тагын да тырышыбрак эшли башларга тиешбездер. Ә мин сезгә бүген чыгыш ясаган кешене тагын бер кат тәкъдим итәм. Безнең Эльмира Хәмитовна 2018 уку елында Татарстан Республикасы иң яхшы укытучысы конкурсының абсолют җиңүчесе иде. Хәзер сүзләр безнең Татарстаннан читтә яшәп, халкыбызның биек мирасын кадерләп саклаучы, татар халкын башка милләтләргә танытучы һәм үзләренең татар булулары белән горурланып яшәүче милләтебез вәкилләренең берсенә бирәсем килә. Ул безнең Ульяновск өлкәсе Дмитроград шәһәре 22-нче гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Сәмигуллина Гүзәл Илбус. Рәхмәт. Исәнмесез, хәерле кич, кадерле милләттәшләр. Бүгенге көндә без Рәсәй җирлегендә яшәүче татарлар яшь буынга туган телебезне өйрәтү, аның гореф-гадәтләрен саклап калу буенча максатчан эш алып барабыз. Без Татарстаннан читтә яшәсәк тә, татар теленең кирәклеген дәлилли алдык. Ульян өлкәсе Дмитроград шәһәрендә 22-нче номерлы урта белем бирүче мәктәп беренчеләрдән булып рус җирлегендә ачылды. Бу әлбәттә ата-аналарның бик зур теләге иде. Мәктәп билгеле укучыларда ана телен өйрәнүгә кызыксыну, омтылыш, эзләнүгә теләк уяту, татар теленә карата хөрмәт һәм ихтирам тәрбияләү, телнең чисталыгын, дөрестлеген саклап, халыкның рухи мирасын өйрәнүгә кызыксыну уяту һәм аларны саклап калу максаты белән ачылды. Мәктәбебез 2004 елда ачылды. Ә мәктәп ачу эшләре 1998 елдан башланды. Бу эштә Ульяновск өлкәсе губернаторы, Татарстан хөкүмәте, Бөтендөнья татар конгрессы, Ульян өлкәсе, Димитроград шәһәр администрациясе һәм татар милли мәдәни автономияләре үзләренең зур өлешләрен кертте. Менә инде мәктәбебез уңышлы гына 14 ел эшләп килә. Шәһәр думасы карары буенча 2016 елны мәктәбебезгә татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукай исеме бирелде. Шулай узган ел татар халкының тарихы, тормыш көнкүреше һәм мәдәнияте дип исемләнгән музей ачылды. Мәктәп ата-аналарга татар теле халкыбызның буыннан буынга күчеп килүче рухи, мәдәни байлыгын саклаучы, буыннар шылбырын тоташтыручы, көнкүрештә барлык өлкәләрдә дә кулланыла торган аралашу чарасы икәнлеген дәлилли алды. Шуның нәтиҗәсе булып, узган елны без мәктәбебез тормышында шундый истәлекле вакыйга булды һәм инде без беренче булып 2 сыйныф ачтык. Бу ел беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап күрүчеләр саны да 30дан артык. Укучыларыбыз һәр көн мәктәпкә шәһәребезнең төрле почмакларыннан ашкынып киләләр. Алар иртән иртүк ишекне ачып күргән, үзебезнең телебездә исәнләшеп, яңгырап торган татар көйләрен ишетеп, татар моң дәрьясына күмеләләр. Бу шатлыклы рухи кичерешләр тәнәфесләрдә дә, төрле чараларда да дәвам иттерелә. Бүгенге көндә мәктәптә 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр 300-гә якын бала белем ала. Шуларның 95% татарлар. Башка милләт балалары да татар телен битләп өйрәнә. Әлбәттә, мәктәпкә 1-нче сыйныфка укырга килгәндә татар телен төрле дәрәҗәдә белгән балалар килә. Ата-аналар белән дә эшләр алып барырга туры килә. Чөнки белгәнебезчә, кызганычка каршы, яшь әти-әниләр балалары белән бергә өйрәнүче ата-аналар саны да шактый. Алар татар телендә күрсәтелгән мультфильмнарны, төрле биремнәрне сайтлардан карап, үзекләреннән шөгыльләнәләр. Ләкин шунысы шатландыра, ата-аналар туган телне өйрәнүгә каршы түгел. Алар татар телен артык тел дип санамыйлар. Киресенчә, туган телнең кирәклеген аңлап,
шәһәребезнең иң ерак читләреннән балаларын туган телне өйрәтү максаты белән китерәләр. Татар телен оныткан, ләкин татар үз аңын югалтмаган, үзләрен татар дип саный торган милләттәшләребез белән эш алып бару зур нәтиҗәләр китерә. Бары тик моның өчен без укытучыларга тырышырга һәм төрле проблемаларны чишү юлларын гына эзләргә кирәк. Ә инде дәресләргә килгәндә, татар тел укытучыларына бүгенге көндә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Укыту кабинетлары компьютер, интерактив тақта, мультипроектор, онлайн дәреслекләр белән җиһазландырылган. Безнең мәктәптә укыту планында туган тел дәресләрен өйрәнүгә 3 сәгать каралган. Безнең мәктәптә шулай татар теле һәм әдәбияты дәресләре 2 төркемгә бүленеп укытыла. Беренче төркемдә татар телен аңлый, аралаша ала торган укучылар булса, икенче төркемдә татар телен белмәүчеләр. Белгәнебезчә, бүгенге көндә федераль дәүләт белем бирү стандартлары тормышка ашырыла. Анда дәрестән тыш эшчәнлеккә мәҗбүри компонент булып тора. Дәрестән тыш эшчәнлек мәҗбүри компонент булып тора. Шул компоненттан 1-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр күңелле татар теле дип исемләнгән түгәрәкләргә безнең һәр ел саен дәресләр бүленеп бирелә, сәгатьләр бүленеп бирелә. Бу түгәрәкләр төрле формада үткәрелә, дәрестә алган белемнәрне тагын бер кат ныгытыла һәм телне өйрәнүгә кызыксыну уятыла. Шулай укытканда бер укытучы да читтә калмый, алар оялмыйча матур итеп сөйләшергә өйрәнәләр, төрле әдәби әсәрләр укыйлар, татар теленең грамматикасы белән кызыксыналар. Татар теле һәм әдәбияты буенча алган белем сыйфаты да сөенерлек, яулаган җиңүләребез дә шактый. Әлбәттә, укыту һәм тәрбия процессы дөрес оештырылганда гына зур уңышларга ирешергә мөмкин. Балалар «Мин татарча сөйләшәм» акцияләрендә, туган телем иркә гөлем атналыкларында, йолаларга бәйле бәйрәм кичәләрдә, шигъри сабантуйларда һәм башка төрле чараларда бик теләп катнашалар. Без һәр вакыт үз тәҗрибәбезне уртаклашабыз. Үзебезнең эшчәнлекне Татарстанга килеп төрле бәйге олимпиадаларда катнашканда презентация яисә видеоязмалар аша җиткерәбез. Казанда ел сай үткәрелеп килә торган татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадада Финляндиядан килгән француз егете, Япония студенты, Финляндия укучылары рәхәтләнеп татарча аралашып, моңлы татар җырларын сузганда безгә зарланып утыру һич кенә дә килешми, хөрмәтле коллегалар. Шуңа күрә без туган тел мөхите булмаган шәһәр җирлегендә татар мәктәбен сайлаган укучыларның, аларның әти-әниләре ышанычын аклау, укучыларның татар теле һәм әдәбиятын үзләштерүне нәтиҗәле итүгә юнәлтелгән һөнәри ихтыяҗны без һичшиксез хәл итәргә бурычлыбыз. Ә моның өчен мөгаллимнән үз шәхесенә тәнкыйть күзлегеннән карау, яңалыкка омтылу, заман сугышын тоеп белемне өзлексез камилләштерү, укыту тәрбия процессында иҗади якын килеп эшләү генә сорала. Мин үземнең чыгышымны шагыйрәбез Лилия Садриева сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Бүген татарлар яшәгән барлык төбәкләрдә, ерак чит илләрдә татар җырлары, гармун моңнары яңгырый икән, шаулап гөрләп милли бәйрәмнәребез уза икән, милләттәшләребез бер-берсе белән ана телендә аралаша икән, читкән сөлгеләребезгә урын түрдә икән, димәк безнең милләтебез яши, димәк безнең киләчәгебез бар. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.